Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темаларына күшәбез. Әлмәт районында жеңі паровозы болып кетті. Шәһәр халқы һәм қонақлары 1945 ел атмосферасын тойып, бүйік жеңінің түрі тарихына қоғыла алды. Техника белән легендар ретро составны безнең төшерү төркеме дә күреп кайттым. Сөз Алсу Нуриевага. Вакыт 16 сәгать 20 минут. Легендар Лебедянка паровозы инде Келей станциясында. Паровоз уникаль экспонатлар тәкъдим ителгән 10 платформадан тора. Алар арасында автомобиль амфибия, авыр бронетехника, сугыш кораллары үрнәкләре һәм үлемсез полк вагоны. Барлык экспонатлар да гамәлдә. Алар махсус энтузиастлар тарафыннан торгызыла. Данный тур везем уже 4-й год. Первый год был короткий, можно сказать, 5-й год. По данному маршруту едем 4-й год, и в этом году добавилось больше техники, и соберем 22 города. Начали тур 25, закончим 5 мая в Самаре. Составның бүйік ватан сугышы шыры формасына киінген реконструкторлар озата бара. Алар кунакларга бүйік җиңүне алып килгән тарихи вакыйгалар турында сөйли, техника һәм кораллар белән таныштыра. Виллис машинасы 1941 елдан 1945 елга кадәр Америкада чыгарылган. Аның үзенчәлеге ишекләр булмавы һәм алгы тәрзәсе алга таба ачылуы була. Бу экстремаль ситуациялар вакытында кешеләргә тиз арада аңа утырырга һәм аны тиз арада шулай ук ташлап китергә мөмкинлек биргән. Тәрзәсенең ачылуы белән кешеләр хәрәкәт вакытында алга таба ата алганнар. Быел экспонатларга 1939 елгы гаубица, 1943 елгы миномет, үзйөрешле машина, Чехиядан кайтарылган Прага трофей танка һәм пехотага ярдәм итүче Т-70 җиңел танк өстәле. Это наша советская, так сказать, разработка, которая выпускался в 1942 году до 1943 года. Но они себя показали слабенькой позиции, потому что были легкие. Ну, они легкие, они быстрые, маневренные были, но слабое вооружение. Станцияда Әлмәт районының иҗат коллективлары катнашында концерт программасы оештырылган иде. Төрле остаханәләр, кыр кухнясы эшләп торды. Һәрбер теләүче уникаль экспонатлар белән истәлекле фото ясый алды. Техника, агач техника бит инде бер караганда. Ничек җиңәргә була менә шушылар белән? Менә ничек? Батыр булган инде, совет халкы батыр булган. Халкның батырлыгы турында искә төшереп, паровоз ил буйлап 5 майга кадәр сәяхәт итәчәк. Урсала микрорайонында Беляев урамында яшәүчеләр безнең телекомпаниягә ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр. Әлеге урам 20 ел элек барлыкка килсә дә, әлегәчә биредә асфальтта ташта юк. Урам күрше 7 урамны тоташтыручы юл булып тора. Юлсыз яшәүчеләр белән Алсу Ахмәтҗанова күрешеп кайтты. Биредә дистәләгән гаилә яши, йортлар төзелә, балалар үсә. Әмма үзгәрешсез калучы бер нәрсә бар, ул юл. Җирле халык әлеге урамда яшәүче балаларның куркынычсызлыгы өчен борчыла. Мәктәп балалары җәяү йөрергә мәҗбүр. Бу безнең общий шушындагы бөтен җыелган халыкның проблемасы инде юл булмау. То есть монда безнең юк ни освещение кергәндә, ни тротуарлары юк. Получается, балалар шушы юлдан йөриләр безнең мәктәпкә. Күп кенә бала юл кырыйннан, то есть машиналар да йөри, балалар да мәктәпкә йөри, шуңа күрә как бы небезопасно, то есть шуңа күрә безне ишетсеннәр, безгә шушы урамнарга юл салсыннар дип ышанып калабыз. Әлеге урамга 20 ел. Халык әйтүенчә, бу урам инде күптәннән яшәп килә. Шушы урам, бу централь урам, шушы урамнан 7 параллель урамга юллар уза. Һәм ул бүген шушындый хәлдә. Монда су җыелып тора, яңгырдан соң бик начар хәлдә, һәм җәй көне кеше инде монда тузаннан да интегә. Безнең килүгә җирле халык күп җыелган иде. Алар арасында яшьләр дә, олылар да. 20 ел эчендә төрле инстанцияләргә язып карасалар да, файдасы булмаган. 17 лет я живу здесь. 17 ел яшим монда, ә юллар һаман юк. Кышын узып булмый машина белән җәен тузан котыра. Карш стартырга кабат-кабат шалтыратып грейдер чакырга туры килә. Обязательно грейдер просить по несколько раз. Видите, какая ситуация? Тут Карагыз әле сез бу юлны, ничек йөрергә монда? Мин кичен хорга йөрим. Беләсезме, кичкә җидә монда дөм караңгы, бер лампочка да янмый. Ничек аңларга моны? в общественную организацию ветеран на хор. Я вот вечером иду в 7 часов. Здесь машины темно, ни одной лампочки нету. Это что такое?
Биляев урамына кагылышлы сорауларны Әлмәт башкарма комитетына юлладык. Анда Биляев урамының быел юл эшләре планына кертелмәүе турында хәбәр иттеләр. Планда шулай ук яктырту мәсьәләсе дә юк. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакойда дублер көне узды. Район һәм шәһәр мәктәпләрендә укучы иң актив торыш үрнәк балалар оешма учреждение җитәкчеләрен алмаштырып, үзләрен җитәкче ролендә сынап карады. Үз идарәчеләр белән якыннанрак Эльмира Шарифуллина танышты. Ознакай шәһәр хакимиятенең конференцияләр залы активист укучыларны, оешма җитәкчеләрен, район җитәкчелеген җыйды. Иртәнге сәгать 8-дә дублер көне 2026 башланып китте. Дублер һәм аларның алмашчыларына көн тәртибе аңлатылды. Җитәкчеләр үзләренә билгеләнгән үз идарәче белән эш урыннарына юнәлде. Бу көнне район башлыгы Марсель Шайдуллинны шәһәрнең 5-нче мәктәбе укучысы Ильяр Гыйләҗев алыштырды. Гимназиянең 11-нче сыйныф укучысы Инзилә Солтанова телевидениедә, 6-нчы мәктәптән Эльвина Шайдуллина Маяк газетасында җитәкче булдылар. Дублер көнендә катнашучылар эш тәртибе белән, коллектив белән танышып, эш бүлмәләренә күзәтү ясадылар. Җитәкче эшенең ни дәрәҗәдә җаваплы булуына төшенделәр. Соңыннан алган тәэсирләре белән уртаклашып, оештыручыларга, җитәкчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Миңа бик көн ошады. Без бик күп җирләргә бардык. Һәм мин бик күп яңа әйберләр беләм хәзер. Мин бүген Фәрхәт Фагимовичны алыштырдым. Бүгенге көн миңа бик ошады. Мин бик күп әйберне белдем. Һәм инде үземне журналист булып тәкъдим итәм. Район башлыгы Марсель Шайдуллин дублер көнендә катнашкан балаларга укуларында һәм алда торган имтиханнарда уңышлар теләде. Әлеге көннең истәлеге итеп барлык җитәкчеләр исеменнән укучыларга бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда Татнефть компаниясе Әлмәт театры һәм язучылар берлеге белән оештырган уртак проект драматургия мәктәбенә нәтиҗә ясадылар. 3 көнлек интенсив буларак башланган программа зур дәвамлы проектка әверелде. Шулай итеп, ул театр сәнгатенә яңа сулыш булырдай үз драматургларыбызны табып үстерергә мөмкинлек бирде. Татнефть компаниясе Әлмәт язучылар берлеге белән бергә башлаган драматургия мәктәбе иң башында 3 көнлек интенсив программа буларак стартланган булса да, тора-бара ул шушындый елдан артыкка сузылган зур проектка әверелә. Һәм башында ниндидер үзләренең көчләрен сынап карарга теләгән 15 кешенең 8-е төрле эскизларга әверелдергән пьеса иҗат итү нәтиҗәсенә ирешә. Менә алар беренче драматургия мәктәбенең беренче чыгарылышы. Язучылар, артистлар, журналистлар, төгәл фән белгечләре иҗади мөмкинлекләре ачарга ниятләгән һәм максатларына ирешкән шәхесләр. Шигырь ул шигырьне талант белән дә язып була. Ә драматургия әлбәттә анда да талант кирәк, ләкин күбрәк хезмәт, күбрәк тырышлык турында. Драматургия мәктәбендә катнашучылар белән Башкортстанның заманча драматургия үзәге сәнгать җитәкчесе Зиннур Сөләйманов, театр белгече Павел Руднев, язучы һәм сценарист Родион Белецкий, режиссер, драматург һәм сценограф Искәндәр Сакаев эшләде. Остаханәдә катнашып финалга чыгучылар арасында беренче тапкыр пьеса язып караучыларда тәҗрибәлеләр дә бар. Ничек инде менә шулай сөйләшеп утырган җирдән, дип әйтик инде үзебезчә бит, ниндидер идея туа һәм пьеса туа. Чыннан да бу бүгенге көндә бик актуаль, чөнки биредә һәм хәзер туган әйбер ул бит инде тормышчан дигән сүз. Шушы әйберсе белән мине үзенә бик җәлеп итте. Бу мәктәптә безгә фәнни караштан ачтылар драматургия әсәрен язу өлкәсенә. Без анда языр алдыннан этапларга бүләргә өйрәндек. Бу бик зур ачыш минем өчен. Һәм бу дәресләрдән соң пьесаларны башкача яза башладым. Дәвам номинациясында соңгы Махиҗан пьесасы өчен 2-нче дәрәҗәле лауреат дипломы Равил Сабырга, Юшкин пьесасы өчен 3-нче дәрәҗәле лауреат дипломы Резида Хайретдиновага тапшырылды. Дебют номинациясында 1-нче урын Юлия Исмәгыйловага, 2-нче урын Айдар Резвановка, 3-нче урын Лилия Шакировага бирелде. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәп укучысы Ринат интернет-мошенниклар тузагына эләгән. Дусларча аралашкан кыяфәт ясап, җинаятьчеләр аны куркыныч эшләргә җәлеп итәргә тырыша һәм психологик басым ясый. Башлангыч сыйныф укучыларына тәкъдим ителгән «Опасное сообщение» спектакле шулай башлана.
Куйылышның төп мақсаты балаларга интернетта куркынычсыз аралашу кагыйдәләрен аңлайышлы һәм күрсәтмә формада аңлату. Төп герой Ренат интернет мошенниклардан дустыңны рәнҗет, өйдән качып кит, бизәнү әйберләрен алып чык дигән провокацион хәбәрләр ала. Алмашканга кинога билет һәм башка призлар вәгъдә итәләр. Шунда ук, әгәр син куркак булмасаң дип басым ясыйлар. Через спектакль детям очень удобно подавать любую информацию. Спектакль аша балаларга файдалы мәгълүматны аңлату бик уңайлы. Балаларга ишетергә генә түгел, үз күзләре белән күрергә кирәк. Барлык балаларда да телефоннар бар. Алар интернет челтәренә ирекле рәвештә керә ала. Бу файда белән бер рәттән зур куркыныч та алып килә. Это большая свобода, это очень много информации, но и много опасностей. Яшь тамашачылар күз алдында Ренат бүген меңләгән кеше дучар булган психологик тузакка эләгә. Аның үрнәгендә балаларга кыргылдарларның курбаны булмау һәм интернет челтәрендә куркынычны ничек танып белергә икәнен аңлаттылар. В настоящее время мошенники научились... Хәзерге вакытта кыргылдарлар олыларның финансларына балалар аша барып җитәргә өйрәнделәр. Төрле онлайн уеннар, кушымталар ярдәмендә чынга ашырыла. Шуңа күрә балаларга кыргылдарлар турында даими сөйләргә кирәк. Бу алдау курбаны булу куркынычын киметергә, баланың психологик сәламәтлеген сакларга һәм аны тормышта үзен дөрес һәм куркынычсыз тотарга өйрәтергә ярдәм итә. Сохранить ребенку психологическое здоровье и научить его правильно и безопасно вести себя в жизни. Спектакль барышында тамашачылар үзләре дә актив катнашты. Геройга киңәшләр бирде һәм мондый очракларда ничек дөрес эш итәргә кирәклеге турында фикер алышты. А меня зовут Маргарита Петровна. О, ну вот, видите, мы с вами знакомые. Интересные герои, они обучают то, что баловаться не надо, хулиганить не надо. Спектакль был хороший, я узнал то, что было нельзя верить людям, которые неизвестный номер. Соңгы 15 ел эчендә мондый спектакльләр Казанда ел әйләнәсендә уза. Сезонга бер мәртәбә алар республика сәяхәткә чыга. Киләсе шушындый спектакльләр Зей һәм Нурлат шәһәрләрендә планлаштырылган. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Лучельма телекомпаниясе. А вот вы... Что я? Вы очень подозрительная личность. Югары нефть мәктәбендә укучылар исә чираттагы студентлар язын каршы алды. Биредә илебездәге иң зур күләмле проектларның берсе булган фестиваль узды. Россия студентлары язы бөтен Россия фестивале беренче тапкыр 1993 елда Самарда уздырыла. Программа ел сайын Россиянең 89 субъектыннан 1200-дән артык югары һәм урта һөнәри белем бирү оешмаларыннан 1 миллионнан артык студентны берләштерә. Югары нефть мәктәбендә узган фестиваль музыка, хореография һәм оригиналь жанрлар буенча номинацияләрне берләштерде. Катнашучыларны республика экспертлары бәяләде. Алар өчен театральләштерелгән тамашаны махсус әзерләгәннәр. Булачак нефтчеләр халык иҗатына нигезләнгән җыр-биюләр аша үтә җанлы, тирән мәгънәви тамаша бүләк итте. Миңа хәзер бик рәхәт, мин елмаям, мин биргә бик яратам. Бу сцена, бу кешеләр, бу бөтенесе. Бөтенесе миңа ошый. Эксперт комиссиясе вәкиле булган Илдар Юсупов булачак нефтчеләрнең чыгышларын яратып карадым. Үземнең дә 2016 елда калган беренче иҗади фестивалемне искә төшереп утырдым, ди ул. Для меня студенческая весна вообще... Минем өчен студентлар язы гомумән язмышымны хәл итте дип саныйм. Шигырьләрем, белемем, файдалы танышлык, буларның барысын да миңа студентлар язы бүләк итте. Ребята правда в нее влюблены, она может дать вообще все в нашей жизни. Это целое такое культурное движение в нашем вузе. Безнең уку йортында бу шундый бер мәдәни хәрәкәт, ел саен үткәрелә торган иң якты масса күләм вакыйга. Бу язның иң мөһим вакыйгасы. Кайчандыр мин үзем дә студент, шулай ук бу студентлар язының бер өлеше идем. Хәзер мин моны башка статуста күзәтәм, ләкин төгәл әйтә алам. Катнашучыларның усталыгы фестивальның дәрәҗәсе елдан ел үсә. Бүген без моңа тагын инандык. Замахнулись уже на полноценный самодостаточный музыкальный спектакль. Студентлар язы без укыган чорда ук та елның иң көтеп алган вакыйгаларның берсе иде. Әлмәт югары нефть мәктәбендә дә бу традиция буларак һаман да сакланып килә һәм ничек кенә элем беренче өлешендә
Булачак нефтчиләр үзләренең театральләштерелгән музыкаль биюле тамашаларын күрсәткән булсалар, икенче өлешендә алар әлеге чарада катнашкан иң якты номерларны тамашачыга тәкъдим итә. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бірінші номерлы лицей интернат проект эшчәнлеге һәм техник иҗат лабораториясенә әверелде. Бирдә Лимонад фән фестивале узды. Республиканың 9 торак пунктыннан 200-ге якын укучы фән һәм техника, IT инженерлык һәм гуманитар тикшеренүләр өлкәсендәге үз проектларын тәкъдим итте. Фән фестивалендә Алсу Нуриева да булып кайтты. После чего у нас происходит небольшая реакция. 11-нче фестиваль төбәкнең иң якты интеллектуаль вакыйгаларының берсе статусын кабат раслады. Ул 4-11 сыйныф мәктәп укучыларын берләштерде. 197 катнашчы 132 проект тәкъдим итте. Төрле экспериментлар, роботлар, чәчәкләрнең төрләрен үстерү һәм арттыру, аларны су белән тәэмин итү ысулларын уйлап табу. Фестивальдә күп кенә темалар тәкъдим ителде. Һәм аларның берсе менә шундый кичкенә генә шибиләр чыгару. Аларны Нуриева Индира чыгара. Түбән Мактаманың 1-нче мәктәбе укучысы. Индира, таныштыра әле безне үзеңнең шибиләрең белән. Бу шиби порода Кучинский юбилейский. Бу порода Австралор. Аның муенында һәм пузада ак төстә. Бу порода доминант. Ул полностью кара. Ада и клюв, и аягы кара. Бу порода галашейка. Аның муенында юк перья. Эксперт эшләрне сайланган теманың актуальлеге, социаль әһәмияте, куелган максатларга һәм бурычларга туры килүен исәпкә алып бәяләде. Карина Әхмәдиева татар милли костюмы бизнес планын ясый, күргәзмәдә үз күлмәкләрен тәкъдим итә. Мисал өчен бу күлмәктә biz использовали спецзаказка ясаган тукымалар һәм бу тукымага biz үзебезнең паттернны ясадык һәм аны печатька төшердек. Лицейның 1-нче һәм 2-нче катларында яшь уйлап табучылар клонлаштырылган үсемлекләр, акыллы парковка, шырпысыз ут кабызу, математик башваткычлар, күгәрек гөмбәләр, автоматлаштырылган тамчылап су сибу аппаратлары күрсәтә. Ел сайын яңа номинациялар үстергә тырышабыз. Быел без техник юнәлештәге номинацияларны үстердек. Бу Лего трассасы буенча һәм судомоделирование буенча. Һәм мин күрәм мастер-класс һәм лекциялар уздыру буенча балаларның күбрәк булуын. Иң яхшы эшләрнең авторларына дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Төп призлардан тыш, чыгарылыш сыйныф укучылары фонды комиссиясы иң перспектив проектларны үстерүгә грантлар бирәчәк. Алсу Нуриева, Лия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Ю-11 Владислав Третьяк кубогы старт алды. Хоккей буенча иң абруйлы балалар яшүсмерләр турнирында 12 иң көчле команда катнаша. Шул исәптән Белоруссиядән 2 хоккей дружинасы. Беренче матчта Акбарс нефтяник һәм Электростальдән Кристалл командалары шашты. Яшь хоккейчылар көрәш, азарт күрсәтте һәм әлбәттә гадел уенны көтте. Аларның күбесе өчен бу тормышта беренче зур турнир. Играли мы хорошо, и в пас было очень... Пас играли очень много. Ну и вот хорошо, что сейчас выиграем первый период. Эшләренә карамастан спортчылар яхшы техника һәм тизлек күрсәтә. Ике команда да җиңәргә тели. Әлбәт балалар өчен переживаю. Ничек уйныйлар егетләр? Әйбәт уйныйлар. Әйбәт матур уйныйлар. Соғыш беше, нит беше. Болеем за Кристалл Электросталь, эмоции переполняют, игра насыщенная. В общем, ждем результата итогового. Егетләр салкын бузда кайнар уен күрсәтә. Әлеге минутларда минем артымда Шиләбедән трактор командасы һәм Санкт-Петербургтан юниор очрашты. Икенче период башланды. Счет әлегә Шиләбеләр исәбенә 1-0. Владислав Третьяк кубогы Россиядә 20 елдан артык уза һәм иң абруйлы балалар яшүсмерләр турниры булып санала. Әлбәттә, ярышлар Татнефть компаниясе ярдәмендә Россия хоккей федерациясе патронажы астында нефтяник хоккей әзерлеге үзәге базасында уза. Калабызның 6-нчы ел рәттән бөтен Россия турнирларын кабул итүе спорт чараларының биредә һәр вакыт югары оештыру дәрәҗәсендә уздырылуын күрсәтә.
Прекрасная инфраструктура, прекрасное руководство, прекрасные люди, которые знают, любят хоккей, умеют работать, всегда открыты, гибко относятся к нам. И, естественно, с большим удовольствием рассматриваем, согласовываем эту площадку. Җиңүчеләр исеме өчен дружиналар атна дәвамында көрәшәчәк. Катнашчылар 6 командадан торган 2 төркемгә бүленгән. Матчлар түгәрәк система буенча уза. Ярышларның җиңүчесе 3 майда билгеле булачак. Асуна Риева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.